Здравствуйте. Что случилось у вас? Казанның ашыгыч ярдәм станциясе хезмәткәрләре тәүлек буе шалтырату кабул итәләр. Кайчагында 1000 мөрәҗәгать килә. Бригадаларны дөрес билгеләү өчен махсус онлайн карта ясарга булалар. Аның ярдәмендә барлык машиналарны кайда хәрәкәт иткәнен күрергә мөмкин. Нинди адрес буенча, кайсы җирдә, кайсы больниста булуларын белү өчен безгә ярдәм итә. Кая булуын белеп, без якынрак адрес буенча аларны җибәрә алабыз. Хәзерге вакытта Казанда 80 ашыгыч ярдәм бригадасы эшли. Бик сирәк вакытта гына машиналар җитешми диләр. Тиздән алар саны 110-га җитәргә тиеш. 11 на вызов, 11. Һәр бригадага чакыруга чыкканчы ук планшет бирелә. Бөтен мәгълүматны шунда күрергә мөмкин. Пациентның исеменнән алып кайсы җире авыртканына кадәр. Барлык ашыгыч ярдәм машиналары онлайн картага тоташтырылган. Республика буенча бу 364 бригада. Для руководителей, для министерства. Ашыгыч ярдәм машиналарының кайда хәрәкәт иткәнен җитәкчеләр министрлыкта күрә. Күпме чакыру килгән, ничә бригада эшли, барсын да белеп була. Машинаның кайсы урамнан баруын ашыгыч ярдәм чакыручы да күрә алачак. Дәүләт хезмәте порталы аша. Киләсе елга ресурс тагында камилләшер дип көтелә. Голосовой помощник Лили сезгә шылтырата. Әйтә, нинди автомобиль сезгә назначать ителә. Вакыт кайсы сәгатьтә килеп җитә һәм сезгә SMS килә. Шул код буенча бу ресурска керәсез. Бу кодны кертәсез, шул автомобильне күрәсез. Ничә сәгатьтән килеп җитә. Әлеге онлайн карта Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов кушуы буенча эшләнелә. Аны бер атна эчендә ясыйлар. Руслан Сыдинов, Алмаз Зияддинов, Яңа Гасыр каналы.